Татар әдәбияты классигы, галим һәм дәүләт эшлеклесе Галимҗан Ибраһимов 1887 елның 12 мартында Уфа губернасы Стәрлетамак өязе, хәзерге Башкортстанның Авыргазы районы Солтанмурат авылында Гыйрфан хәзрәт һәм Биби Хәсәнә абыстай гаиләсендә 4нче бала булып дөньяга килә. Башлангыч белемне авыл мәдрәсәсендә һәм рус мәктәбендә ала. 1898-1905 елларда Оренбургтагы Вәли мулла мәдрәсәсендә, 1906-8 елларда Уфадагы Галия мәдрәсәсендә укый. Галия мәдрәсәсеннән киткәч, Галимҗан Ибраһимов Казак далаларында, Әстерханда балалар укыта, урамда төрле эшләрдә эшли. 1909-12 елларда Казанда язылган романтик рухтагы хикәяләре һәм романы аны шул заманда ук талантлы әдип итеп таныта. Ул шулай ук әдәби тәнкыйть һәм публицистика өлкәсендәге эшчәнлеген дә җәелдереп җибәрә. Мәкаләләрендә татар әдәбиятының торышы, айрым жанрларының үсешенә, татар матбугатына, сәнгатькә, милли театрга, әдәби телгә, тарихка бәйләнешле күп төрле актуаль мәсьәләләрне күтәрә һәм аларны заманның алдынгы идея эстетик карашлары нигезендә хәл итәргә омтыла. 1912 елда Галимҗан Ибраһимов Киевка китә һәм анда 7 айга якын ирекле тыңлаучы сыйфатында университетта укый. Мөселман студентларның яшерен оешмалары эшендә катнашканы өчен 1913 елның апрелендә кулга алына. Шул елның җәендә иреккә чыгарыла. 1913 елның көзеннән 14 елның февраленә кадәр Галимҗан Ибраһимов Казанда нәшер ителгән Аң журналы редакциясендә җаваплы сәркәтип булып эшли. Бу чорда аның иҗатында иҗтимагый проблемалар кыюрак күтәрелә башлый. Әсәрләрендә реалистик образлар өстенлек ала. 1915-17 елларда ул Уфада Галия мәдрәсәсендә укыта. Әлеге чорда әдәби әсәрләр иҗат итүе белән бергә гыйльми педагогик хезмәтләр язуга да зур игътибар бирә. 1917 елгы февраль инкыйлабыннан соң үзенең бөтен игътибарын көндәлек матбугат һәм революция эшенә юнәлтә. Күп тә үтми ул Фатих Сәйфи Казанлы һәм Шәриф Сүнчәләй белән бергә Уфада татар телендә Ирек газетасын чыгара башлый. Татар-башкорт мөселман сул эсерлар партиясын оештыручыларының һәм аның җитәкчеләренең берсе була. Галимҗан Ибраһимов Милләт мәҗлесе һәм учредительләр җыены депутаты булып сайлана. 1918 елда Мулланур Вахитов һәм Шәриф Манатов белән берлектә РСФСР Милләтләр эшләре халык комиссариаты каршындагы Ичке Россия мөселманнары эшләре комиссариатын оештыруда катнаша. Әлеге комиссариат тарафыннан чыгарылган Чулпан газетасына мөхәррирлек итә. 1919-20 елларда Үзәк мөселман хәрби коллегиясе әгъзасы булып тора. 1920 елдан ТССР Мәгариф халык комиссариатында эшли. Безнең юл һәм Мәгариф журналларын оештыручыларның берсе һәм мөхәррире була. Гражданнар сугышыннан соң Галимҗан Ибраһимов үзен тулысынча әдәби иҗат эшенә багышлый. Мәгариф системасын җайга салуда, кадрлар әзерләү мәсьәләсен хәл итүдә турыдан-туры катнаша. Әдәбият һәм фән өлкәсендәге казанышлары өчен 1928 елда Галимҗан Ибраһимовка хезмәт батыры исеме бирелә. 1934 елда СССР язучылар берлегенә кабул ителә. 1937 елның 29 августында Галимҗан Ибраһимов контрреволюцион хәрәкәтенә катнашуда гаепләнеп, Ялтада кулга алына һәм Казанга озатыла. 1938 елның 21 гыйнварында ул Казандагы Пләтән төрмәсе хастаханәсендә вафат була. Җирләнүе Казанның Архангел зиратында дип фаразлана. Анда язучыга куелган һәйкәл тора. Әдипнең кулга алыну вакытында чекистлар тарафыннан
төяп алып кителгән бай кулъязма архивы һәм шәхси китапханәсе исә НКВД подвалларында юкка чыга. 1955 елның 24 сентябрендә Галимҗан Ибраһимов исеме акланды. 30 еллык иҗаты дәверендә ул 20ләп хикәя, 3 повесть, 4 роман, 1 пьеса, аерым китаплар рәвешендә 12 фәнни хезмәт, 500-гә якын тәнкыйть һәм публицистик мәкалә, тел һәм әдәбият буенча 10ннан артык дәреслек бастырып чыгара. Социалистик реализм кысаларында булуларына карамастан, чынбарлыкның кылачлы фикерләү, тормыш вакыйгаларын аларның бүтән каршылыклары, хисси сурәтләү чаралары аша чагылдырылуы белән әдипнең яшь йөрәкләр, безнең көннәр, Казак кызы, тирән тамырлар романнары, Кызыл чәчәкләр, Татар хатыны ниләр күрми повестләре, Алмачуар, Яз башы хикәяләре һәм башка әсәрләре әдәбиятыбызның алтын фондына керде. Татарстан Фәннәр академиясенең Тел, әдәбият һәм сәнгать институтына, Казандагы һәм Уфадагы урамнарга, гимназиягә аның исеме бирелде. Туган авылында музее эшли. 1996 елда Башкортстанның Авыргазы районы хакимияте тарафыннан Галимҗан Ибраһимов исемендәге премия булдырыла. Әдипнең күп томлыклары нәшер ителде, тормышы һәм эшчәнлегенә багышлап төрле чаралар үткәрелә.